Россияда балаларның 15% симерү ширендән интегә. Күрсәткечләр ел сайын арта, хәрәкәт кими, дөрес тукланмаучылар саны күбәя. Симерү тагын нинди авырулар китереп чыгарырга мөмкин? Авырудан котылып буламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда төймәләр бар, килешмәсәгез кызылга, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Шунда проблема бар, балалар симерә һәм ничектер мәсьәләдән һәм проблемадан котылырга кирәктер инде. Менә шунда нәрсә белән бәйле икән? Бу генетикага бәйлеме, ашаугамы, хәрәкәтләмәүгәме? Менә ниндирәк факторларны белгиләп үтәр идегез? Симерү бит инде ул безнең организмда май катламының туплануы. Күп булуы. Моның берничә сәбәбе бар. Беренче бу гади симерү. Бу инде безнең организмга калорияларның күп булуы, һәм дә аз хәрәкәтчәнлек. Икенчедән безнең нейроэндокрин авырулар бар. Монда шулай ук безнең симерү күзәтелә. Аннары без ятрогенный ожирение дибез. Бу кайбер даруларның тискәре тәэсире аркасында шулай ук симерү шире барлыкка килә. Һәм шулай ук инде хромосом авырулар вакытында да симерү шире күзәтелә. Менә бүгенге тапшыруда инде без бу гади симерү турында сүз алып барыла. Монда инде әйтеп үткәнемчә, балаларның күп калориялар һәм аз хәрәкәтчәнлек. Һәм бу бүгенге җәмгыятьнең төп проблемаларының берсенә әйләнергә мөмкиндер әле. Алия, менә шулай психологиядән балаларга ничектер мөнәсәбәт үзгәрдеме? Хәзер әйтәбез бит инде шулай әйтәннәр игътибарны аз бирә дип. Бу шулай ашауда, аларның әс хәрәкәтләрендә чагыламы? Психологик сәбәпләргә килсәк, алар монда күп булырга мөмкин. Дөрестән дә балаларга игътибар җитмәүдән дә була. Ата-аналар үзләре үрнәк күрсәтә. Үзләре шул фастфудларны ашап, әз хәрәкәт итеп, балалар моны бөтенсендә күрә һәм кабатлый әлбәттә. Һәм дә тагын тирәнтен сәбәпләр булырга мөмкин, монда психологик яктан тирәнтен сәбәпләр булырга мөмкин. Һәм балалар бу май катламы, бу аларның үз-үзен саклау кебек булып чыга. Үзенең хисләрен, ичке дөньясын, хәтта тәнен кайчакта бер саклау чарасы булып чыга. Ләкин бүген балаларны тыю авыр бит инде, ата-аналар бик яхшы беләдер. Менә шуннан да балага нәрсәләр тыю һәрвакыт юк, ашарга ярамый, моны эшлә, тиген эшлә дип әйтү бик авыр. Менә ничегрәк контрольдә тотырга, монда дөрес әйттеләр әле. Әти-әни мисалында да үсәләр бит әле алар. Әгәр дә кешеләр үзләрен контрольдә тота алмый икән, мәсәлән, шул ук дөрес туклану рәвешендә дип әйтик, балаларга ничек аңлатасың моны? Чынлап та шулай алмас, менә әйтәсе киләме инде үзем 3нче баланы тапкач, социаль челтәрләрдә уздырылган 2 ябыгы марафонны уздым. Һәм шунда инде мин шул хәтле күп мәгълүмат тупладым, мин үзем дә шаккаттым. Булай да күп белә идем кебек. Ләкин инде шул анда диетологлар, психологлар шул хәтле күп файдалы мәгълүмат җиткерә. Иң беренче чиратта ата-ана үзеннән башларга тиеш, ул мәгълүматны үзе тупларга тиеш, аннары инде шуны балага. Без инде 90-нчы, 80-нчы елларда үскән буын, гел камыр ризыклары, җиңел үзләштерелә торган углеводлар, тыкмачлар, ипи, камыр ризыклары, шундый ризыкны күбрәк ашап үскән буын, ул безгә инде канга сеңгән. Һәм без балаларга да теге гадәт буенча шундыйрак күбрәк ризык ашатабыз. Шулай бит, ләкин бу инде дөрес түгел. Безнең өстәлдә гел булырга тиеш яшелчә, җиләк-җимеш, су һәм монда тагын бер икенче психологик момент бар. Менә безне шулай дип өйрәттеләр марафонда. Күп кеше ризыкны ниндидер яхшы, матур хисләр алыр өчен ашый. Теге аш булган өчен ашамый. Шуңа күрә, әгәр инде сез аш-су бүлмәсенә чыкканда, сез уйларга тиеш, мин хәзер ашыйсы киләме? Минем инде яисә мин хәзер нидер якты матур хисләр алырга керәмме аш-су бүлмәсенә? Әгәр дә син аш түгел икән, син су гына эчәсең дә китәсең. Ә менә ул инде матур яхшы хисләр алыр өчен син уйларга тиеш, нәрсә сиңа шатлык китерә? Рәсем, уйнау, җыр, бию, төрле түгәрәкләр. Менә шуңа күрә балаларны үстергәндә дә менә шуларга игътибар итәргә кирәк. Юк, өстәргә кую бер бит әле, ләкин балалар бит әле башка, анда мәсәлән шул баллы әйберләр сорарга мөмкин алар. Һәрвакыт мәсәлән шул ук бит инде җиләк-җимеш һәм яшелчә белән генә тукланып тора алмый. Менә ашау культурасы, Җәмилә ханым, чигүлисез, бездә бөтенләй бармы ул һәм үзе безнең мисалда булсын ул, яки балаларга аңлатыпмы, без моны җиткерә алабызмы киләсе буынга? Һәрбер әти-әни үз гаиләсеннән башларга тиеш инде. Без ашау культурасын үз гаиләбездә тәрбияләргә тиешбез. Үзебез дөрес ашап, үзебез дөрес тукланып, балаларга күрсәтеп. Һичшиксез, мәктәпләр янында кибетләр булганда, лареклар булганда, алар һәр вакытта анда барачаклар. Ләкин әти-әни мисал булып торачак һәм ул алган гаиләдә алган информацияны алар хәзер кулланмасалар да, ул барыбер
ятачак туфракка һәм бере кебек шытачак. Ул информация барыбер аларда эшләячәк. Мин сезнең белән килешәм, чынлап та без инде безнең поколение тиз углеводлар ашарга ияләшкән, ләкин тиз углеводларның сыйфаты да хәзер башка төрле. 20-30 ел элек булган тиз углеводлар, алар бөтенләй дә тизгә хәзер әверелделәр. Менә әйтәләр бит инде, глютен 50 тапкыр артык. Ягъни тиз углеводларның тизлеге дә 50 тапкырга күбрәк һәм ул эндокринный системага 50 тапкырга күбрәк булуы нәрсә турында сөйли ул? Гади тамашачы бәлки аңламаска да. Менә глютенның күп булуы ул акның бик каты да ничек дип аңлатырга, ул аның бик каты клей сыйфаты артуына китергән хәзер. Һәм организмга зыянлы инде. Әлбәттә, ул кишечник казылы зыянлы, ул кишечник өчен бик каты зыянлы һәм эндокрин система эчендә инсулинның тиз күтәрелеп, тиз төшүенә сәбәп була. Ул инде организм өчен, кешенең сәламәтлеге өчен бөтенләй дә файдалы түгел. Һәм сез буыннарын чагыштырдыгыз ашау буенча, ләкин монда ашау буенча гына түгел, әле хәрәкәт буенча да чагыштырырга була бит. Эльвира, менә чыннан да хәзер балаларга түгел, әти-әниләрдә шул гаджетларда утыра, хәрәкәт итү, хәтта урамга чыгып йөреп керү дә юк бит ул хәзер. Элек балалар мәсәлән урамнан кирми иде. Хәзер китсенчә урамга чыгарып булмый. Менә моның да исәптә тора кирәктер инде. Менә проблеманы күз алдында тотканда. Бу симерүне еш кына 21 гасыр шире дип тә атыйлар бит инде. Бу безнең Татарстан өчен генә түгел, гомумән дөнья күләмендә актуаль проблемаларның берсе. Менә Америка галимнәре фастфудлар белән бәйләп аңлатырга тырышалар шушы симерүне. Австралия галимнәре аз хәрәкәтләнү аркасында диләр. Англия галимнәре авырлы хатын-кызның тәмәке тарткан вакытта карындагы балага тәэсире булырга мөмкин һәм шуның аркасында бала тугач анда симерү күзәтелергә мөмкин дигән нәтиҗәгә килгәннәр. Безнең Татарстан галимнәре исә күбрәк инде шул туклануга бәйлиләр һәм менә аз хәрәкәтләнүгә. Хәтта медицинада шундый ялгышмасам термин бар, гиподинамия. Бу аз хәрәкәтләнү, бу чыннан да зур проблема. Һәм менә Америкада, Англиядә яшәүче бер танышыбыз бар. Аларның 3 бала, алар шәхси йорт белән яшиләр һәм алар да балаларның гаджетларга бәйле булуына зарланалар һәм моннан котылу өчен үзләре бер алым да уйлап тапканнар. Балаларны ит ирәли чаптырабыз һәм моның өчен акча бирәбез диләр. Бездә бу ничек кулланып булыр микән моны? Бездә ничегрәк кулланып булыр икән моны? Чаңгысында алып карыйбыз, әйме велосипедында алып карыйбыз. Кызганычалар тузан җыеп яталар. Балалар менә шушы төр уеннарны виртуаль уеннарга алыштыралар. Һәм монда күп очракта әтиәне үзе дә гаепледер дип саныйм мин. Мәктәпләрнең дә роле бар бит. Гөлшахан, ничек уйлыйсыз? Мәшәннән дә монда әгәр дә без мәктәпләрдә туклануны да карый һәм хәрәкәт итүндә аерым туклануга килгәндә мәктәпнең барлык рационы контрольдә тотыла. Анда артык менә шушы симерүгә китерә торган ниндидер ризыклар булырга тиеш түгел. Менә кайдан килә? Кешеләр үзләре, балалар үзләре белән алып килеп әтиәниләр биреп җибәрәме? Әллә шул ук янәшәдә урнашкан киосклардан тукланалармы? Менә кайдан килә дөрес тукламау мәктәптә балаларда? Менә мәктәп өлкәсендә мин күп еллар инде физкультура фәнен укытып киләм. Справка белән килгән балалар саны елдан-ел арта бара. Туклануга килгәндә башлангыч класс укучылары 100% кайнар ризык белән туклана. Әмма урта звено белән өлкән звенолар безнең күчәләр инде сухой паёкка, пицца, камырга төрелгән сосиска. Без менә укытучыларның төп бурычы бит инде укыту, беренчедән һәм икенче бурыч безнең китте ашату. Менә гел эшлибез инде шул өлкәдә ашату буенча, әмма дә ләкин күбрәк тартылалар менә шул сухой паёкка. Әлбәттә, мәктәптән кайтканда кибет янында ларек, кулларында чипсы, кириешка, кока-кола. Бу инде кесәләрендә акча бик күп балаларның. Мин инде шуннан гына күрәм, балаларның кесәләре тулы акча. Юк, аны белән дә бәйле түгелдер бәлки. Шуннан да алар бит инде, мәсәлән, шул чипсы һәм кока-кола, аларга акча бирелергә мөмкин, гадәти, нормаль ашау өчен. Балалар гадәти ашауны алыштыралар, нәкъ менә шушы зыянлы ризыклар белән. Хәзер бит инде безнең бар карта питания образовательный. Акчаны ата-ана шунда сала. Акча кирәк түгел. Проездга кирәк булса, проездной бар. Акча биреп, ата-ана, минем уйлавымча, ата-ана үзе баланы боза. Наличка нәрсәгә бирергә акчаны? Демәк, әле монда да сәбәбе ятырга мөмкин. Менә шуннан да туклануга килсәк, әгәр дә менә бу мәктәп балалары арасында, Шулхан, ничек уйлыйсыз, шуннан да менә бу зыянлы ашау, ул аннары моңа кадәр контрольдә тотылган ризыклардан да өстенрәк чыгып, организмда киләчәктә чагылыш табырга мөмкинме?
Әлбәттә, менә бу симерү шире организмда нинди система бар, барсына дагын зыян сала. Бу нерв системасы, ашказан ишек, кан тамыры системасы. Без бит инде балаларны булачак әти-әниләр дип үстерәбез. Ушулай хатын-кыз ширенә һәм ир-ат ширләренә дә китерә. Менә балаларның туклануын шулай өйдә контрольдә тотабыз дип әйттек, мәктәптә тотабыз дип әйттек. Әти-әниләр җилкәсенә генә төшәргә тиешме диләр? Әллә инде монда шулай мәктәптә, анда ниндидер башка органнарда контрольдә тотарга тиешме? Каян килә бу? Гомумән, менә әйттеләр бит әле мәктәптә, шулай кергәндә алар бу ашауларны куллана һәм ризыклары, нәкъ менә зыянлы ризык кулланалар дип. Менә монда ничегрәк контрольдә тотарга икән аларны? Чынлап та һәр бала инде оясында ни күрсә очканында шул була дигәндәй, ул безнең бөтен гадәтләрне балалар сиңдерәләр. Безнең өстәлдә нинди ризык, мәсәлән, без кич белән инде бөтен дәресләр беткәч тә тик кенә телевизор карап утырмыйбыз. Мин аларны нәрсәдер эшләтәм, әйдәгез пресс ясыйбыз, әйдәгез отжимание ясыйбыз. Минем малайга мәсәлән 5 яшьтә инде ул 25 тапкыр отжимание ясыйды. Аны бит әле кай вакыт 3нче сыйныф укучысы да эшли алмый. Мин аларны менә шулай әйдәгез үзем дә шундалар белән бергә тәгәрәп. Әйе, әлбәттә, күңелле без андай кирәкме музыка кабызып куясың инде. Менә мәктәпкә килгәндә, чынлап та менә кай вакыт обед төшке ашын ашап өлгерми, чөнки аның түгәрәкләргә барасы бар. Шул арада нәрсәдер тиз генә капкалап алыр өчен ул буфетка йөгерә. Буфетта нәрсәләр саталар? Шул сатканнан гына аның инде теге сайлау мөмкинлеге шикле. Анда мәсәлән контейнерларда салатлар сатсалар, нидер фреш соклар сатсалар, алар аны сатып алырлар. Ләкин анда бутылкадагы теге шикәр тутырган ниндидер сулар, ичемлекләр, сосиска, шул камырга төрелгән сосиска, әлбәттә шул гына булгач, башка нәрсә ала аласың инде ул. Башкалардан да күреп ала алалардыр инде. Ашханәдә выбор бик күп балаларга. Салат та бар, кайнар ризык та бар. Ул менә сухой паюклар тоже бик күп, соклар бар. Нәрсә теле шуны алырга мөмкин. Менә проблемадан чынында котылып буламы, юкмы бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояны нокта тапшыру без бүген симерү турында һәм дөрес тукламау турында сөйләшәбез. Биректә балалар арасында әлеге мәсьәлә актуаль. Россиядә дә бит менә без балаларны әйттек 15% симерү ширеннән интегә дип. Россиядә кешеләрнең якынча 55% симерү белән бәйле уңайсызлыклар кичерә икән. Менә ата-аналарның мисалында үсү турында. Чыннан да глобаль проблемага әйләнмәсме икән, Җәмилә ханым, ничек уйлыйсыз? Глобаль проблемага әйләнмәсме дип сорау дөрес түгел, инде бу инде әйләнде. Бүгенге көндә. Юк, әлегә олылар өчен генә. Балалар өчен әле ул анда юк, менә 55% һәм 15% арасында аерма бар һәм әкрен темплар белән үсә ул. Әгәр дә без менә шул хәзер балаларның фастфудна бәйле һәм шул хәрәкәтләнмәү, бу бит әле әкренләп кенә менә ул бара. Мәсәлән, шул бер буын инде ул ярый анда ул гаджетлар булмаган һәм алар хәрәкәтләнгәннәр һәм шул составында зыянлы мәддәләр булуы да бит әле ул елдан-ел орта бара безнең рационда дип әйтик. Менә шунда да киләчәк өчен куркыр җирлек бармы? Киләчәккә дә барасы юк. Менә 70-80% әйберләр алар тиз углеводлар. Анда газировка булсынмы, печенье булсынмы, анда вафли булсынмы. Зарарсыз булмаган ризык бик әз. Аны сатып алырга мөмкин, яшелчәләр алар бар, ләкин кибетнең ассортименты күпчелек очракта тиз углеводлар. Монда шишелеш бер генә, без инде үз балаларыбыз белән сөйләшеп, үз мисалыбызны китереп, шулай гына буладыр дип мин физик күнегүләр эшләтеп, үзебез эшләп, алар да эшләп, гаджет мәсьәләләрендә дә үзебез культуралыгына аларны куллана белсәк, аларга мисал буларак күрсәтсәк, шулай гына. Гомумән әйткәндә, бу бер проблемага әйләнеп бара. Сез үз гаиләгездә менә ничегрәк тәрбиялисез балаларны, менә ошау ягыннан, менә әлеге проблема булдырмау ягыннан эш алып барыламы? Мәсәлән, минем кичкенә балаларым әлегә менә уртанчы улым 3 яшендә әле ул бер сокта эчкәне юк. Без анарга ул шикәрле сокларны бирмәскә тырышабыз, алмыйбыз да, чөнки кеше бит инде углеводтан энергия ала һәм майдан энергия ала. Организм майдан энергия алуны өйрәнергә тиеш, балалар өйрәнергә тиеш. Менә хәзер соклар бит инде 6 айдан да эчерергә ярый дип язылган упаковкаларга, ләкин аларны катгый рәвештә берничек тә эчерергә ярамый. Сез әйтмешлис, шат шикәр тутырган гына соклар. Без гаиләдә шулай хәл итәбез. Тыю гына хәл итә икән, гаилә ничек уйлыйсыз? Балаларга эчмәгез дип әйтү ул киресенчә тыелган җимеш татлы була дигәнрәк, аннары ул барысында эчеп карап, нәкъ менә киресенчә күбрәк микъдарда эчә башламас һәм ашый башламас микән?
Аның турында әйтәсе идем. Чөнки дөрестән дә балалар өчен менә бу тыелган әйберләр, алар матур күренергә мөмкин, кызык күренергә мөмкин, һәм алар дусларына карап, классташларына карап, аларны куып карарга мөмкиннәр. Бу дөрестән дә шулай. Ләкин моның икенче ягы бар. Бала ата-анасы белән элемтәсе яхшы булса баланың, ул аны эшләмәячәк. Эшләсә дә, аннан соң ата-анасына килеп әйтәчәк. Мин шуа эшләдем, яки әни, әти, мин моны куып карасам буламы, менә бөтен классташларымда ашый, эчә, миңа да буламы аны дип куып карарга. Һәм тагын мин тәкъдим итәрим ата-аналарга бер альтернатив табырга. Чөнки менә бу чипсыларның да бар альтернативасы. Мәсәлән, алма чипсысы, шулыгымы, менә улыма кичә генә 3нче көнме бирдем кабак чипсылары. Бик ошатты. Кимер бутырды шундай эшләрен эшләгәндә. Алар бит кимергә яраталар. Матур савытта төрелеп куелган. Алар бик матур һәм бик тәмле һәм файдалы да балалар өчен. Шуңа күрә Ләкин өйдә алар шуны ашап, аннары шул дуслары мәктәптә башка тыелган чипсларны ашамаслар микән соң? Ашый алалар. Аларның хукукы бар, аларны куып карарга, шулай бит. Шуңлыктан тагын әйтеп китим, шуны бу бала белән ана арасындагы элемтә ул бик мөһим. Һәм да дөрес сөйләү да бик мөһим итәр. Менә ризыкны карап торучылар ничек кибеттә шул составын укып, балаларны өйрәтүчеләр бармы икән? Менә бу ярый, бу ярамый дип кенә булмый бит әле. Менә бу файдалы сиңа дип аңлату эше барамы? Өлкәннәр һәм олылар үзләре дә белеп бетерми бит әле. Кайсы ризык файдалы, кайсы файдасыз икән. Бездә чынлапта дөрес туклану культурасы әле теге формалашып җитмәгән шикелле тоела. Һәм менә Татарстан галимнәре, медиклары соңгы арада чаң суга башлады инде бу симерү белән көрәштә алып баралар. Мәктәпләрдә менә күбрәк ачык дәресләр үткәрелсә, сыйныф сәгатьләре үткәрелсә, бу дөрес туклану турында алар үткәрелә, дөрес туклану айлыклары хәтта үткәрелә. Нәтиҗә булыр диде дип уйлыйм. Чөнки балага акча бирелә, мәктәптә сайлап алу мөмкинлеге бар дип беләм. Чөнки хәзер туклану комитетлары да моны бик контрольдә тоталар. Миңа калса, менә үзебезнең мәктәптә безнең салаты да, алмасы да бар. Менә бала кайсын сайларга тиеш, менә аны инде ата-ана баланың күңеленә ата-ана сеңдерергә тиеш. Ләкин белгән бер шәй, мәктәп белән генә шикләнергә ярамый. Алар белән генә шикләнергә алмаячак. Монда шул команда тәрбиягә барып тоташа. Бу баланың психологиясенә дә тәэсир итә бит әле. Мәсәлән, ул симергән икән, аннан яшьтәшләре көлергә мөмкин. Бу теге физик проблема гына түгел, теге физик авыруларга гына китерми, бу шулай ук психологик авыруларга да китергә мөмкин. Һәм мин берничә баланы беләм, яшьтәшләре шулайнан көлә башлагач, алар үзләре интернеттан табып, үзләре күнегүләр эшләп ябыктылар. Үзләре контрольдә тота башладылар. Бу бик еш күзәтеләдер. Без укыган чорда да бар иде, аларга ничектер. Ул бит әле балаларның үзләренең аралашуына да бәйледер. Монда еллар узу белән генә аңлыйсың, алай эшләргә ярамый икән. Ләкин барыбер ничектер инде ул симерүгә карата андый күрүләр бар. Менә Гөлшә ханым, чыннан да мәктәпләрдә бүген зур гәүдәле дип әйтик, һәм үзләренең авырлыкларыннан югарырак булган авырлыклы балалар саны күпме? 1-2 бала бар. Күп түгел алай. Алар физкультура дәресләренә йөримме? Йөриләр. Алары йөри. Йөриләр. Кемнәр йөрми? Менә ни өчен алар төрле белешмәләр алып, хәзер әйттегез бит әле, йөрмәүчеләр саны арта дип. Менә ни өчен йөрмиләр? Без әйтәбез, спорт популярлаша бара дибез, кешеләр шул ук улларда фитнес үзәкләр тулы дибез. Менә балалар ни өчен физкультура дәресләренә йөрми? Безнең мәктәптә йөриләр. Сезнең мәктәпне алмыйм, тулаем алганда, барыбер менә шул белешмә алып, физкультура йөрмәүчеләр саны күп. Алар мондый тормышта да йөрмиләр, хәтта мәктәптә шул ничә сәгать биргән физкультурага да йөрмиләр. Менә мин баланы ничек иттем? Хәзер инде ел сайын безнең өстәмә теге уку системасына өстәп, безнең гимназиядә Аллага шөкер, икенче гимназиядә бик күп түгәрәкләр бар. Анда Кытай теле, төрек теле, гарәп теле, рәсем, бисер. Һәм мин карыйм списокта, теге бала йөри программирование, робототехника, бөтенесе компьютер белән генә бәйле, чөнки инде аңа үссен дип тырышам. Мәйтәм, хәрәкәт кирәк, ниндидер. Нәрсә бар, нинди спорт бар? Көрәш. Мәйтәм, улым, менә көрәш, әйдә йөреп кара әле. Ул анда барасы килмәде. Инде икесен инде беренче ике дәрескә мин ничектер менә мәҗбүри рәвештә ниттем, шуннан кирип китте. Хәзер ул иң яраткан күнегүләре, иң яраткан түгәрәге. Шул хәтле яратып йөри, менә калдырмыйм, әнием менә бу теге Зәмхәрир салкыннарда да, юк әнием бара, минем бүген көрәш, минем калдырасым килми. Менә шулай итеп үзе бала үзе теләп барды.
Демәк, әле инде шундый ук чаралар да әзерләр кирәктер. Әтиенең үҗәтлегенә дә тора. Әгәр дә мин барас килми дип кенә торсаң, әле ул монда бармаска да мөмкин. Юк, балаларның теге кубызына гына биеп торырга ярамый. Монда ата-ана үзенең өстенә җаваплылык алып, чөнки инде ул симерү, ул шулай ук репродуктив системага да бик йогынты ясый. Менә монда чыннан да мондый алымнарны куллану эффективлымы? Әле ничек уйлыйсыз? Балалар белән нәкъ менә шулай итеп, нәкъ менә аларның кызыклы итеп, ниндидер файдалы итеп, аларга аңлату эшләрен алып барып, нәкъ менә балага да зыян килмәсен өчен бер яктан һәм икенче яктан әле балалар киләчәктә үзләре дә бәлки аңлый башласын өчен мондый эшләрне алып барырга кирәкме? Менә мин тагын бер әйберне әйтәсе килгән иде. Менә популяр түгел, модада түгел диләр. Һәм тагын спортта дисциплина бар. Һәм менә дисциплина белән күп балаларның һәр проблемалары бар. Һәм ата-аналардан да килә бу, чөнки кайбер ата-аналар алар бик балалар өчен борчылучан булалар, анда иңгәнмәсен, тегесе бусы булмасын дип, әйме? Яисә башка нинди уйлар йөри аларның башларында, күп уйлар, әйме? Һәм алар куркалар балалар белән элемтә без начарланыр, бозылыр, хәзер мин аңа монда йөр дип, дисциплина хәзер кертә башласам дип мөнәсәбәтләребез бозылыр дип куркалар. Һәм балалар барысы да бәйле. Әлбәттә, менә дисциплина бер яктан, һәм баланы аңлау, баланы ишетү, бала белән элемтә булу, ул икенче якта алар бер-берсен шулай гармонияга китерәләр дип әйтим инде. Һәм дисциплинасы да кирәк, бала белән элемтә дә кирәк, һәм балага нәрсә кызык, ата-ана моны белсә, менә әйтеп киткәнчә, әйме? Аңа нәрсә кызык, шул яктан ниндер ысул табып, юл табып балага шулай эшләп була әлбәттә. Һәм контрольдә тоту бу очракта дөрес төрдә, менә психологларга еш мөрәҗәгать итәләрме бу мәсьәлә буенча? Әлбәттә инде, психологка шул балада проблема булганда мөрәҗәгать итәләр инде. Гадәттә, балам белән нәрсәдер булды, баламны түзәтегез дигән шундырак запрослар була инде, әйме, күп чакта. Түзәтәбез инде. Шпанашынан да, монда әгәр дә без хәрәкәтләрне алабыз икән, урталыкны ничек табарга? Менә әгәр дә бу проблеманың котылу юлларын эзләсәк, дөрес туклану, хәрәкәт итү, тагын нәрсәләр эшләргә кирәк бу юнәлештә, менә бу симерү белән балалар интекмәсен өчен. Медицина ягыннан бәлки ниндер чаралар бар. Монда әйтеп үткәнчә беренче чиратта инде ул безнең шушы туклану. Монда инде әти-әнидән башлана. Әгәр дә син гаиләдә дөрес тукланасың икән, синең балаң дагын синең шикелле шулай дөрес туклана. Менә мин монда әйтерим, без һаман әти-әни дибез, ә бит безнең дәвәниләрдәге бар. Менә шундый гаиләләр бар дөрес туклануда. Ләкин кунакка баргач, әти-әни күрмәгәндә барыбер дәвәниләр күчтәнәч бирәләр инде. Ябыккансың икән дип әле ашатып та җибәрергә мөмкин дә. Ул бит дәвәниләр безне иштек зәл дип әйтәсе килә. Чынлап та ул бөтен шулай икән. Ул дәвәти өчен шундый комыр ризыклары монда алар ярата инде барысында бирелә. Таза бала ул шундый йомшак. Аңа нәрсә кирәк? Аңа кирәк тәмле ашау, йокы, аңа бүтән бер нәрсә кирәкми. Дәвәни инде ул аны минем яхшы балам, мин аңа барлык, менә ул бит начарлык белән эшләми, бер кайчан да ул аның өчен яхшылык эшли. Бу беренчедән. Икенчедән безнең менә бу аз хәрәкәтлек. Без хәзер нишлибез? Машина белән баланы алып барып куябыз, барып алабыз. Балалар мәктәптән җәяү кайта бара белмиләр. Бу әти-әнидән тәгин тора. Һәм менә шушылык безнең түгәрәкләр турында. Ата-анага баласы өйдә гаджет белән утырса, аның җаны тыныч. Ә кайдыр түгәрәккә йөртер өчен, ул бит әти-әни янда барырга тиеш. Әти-әни үзенең ниндидер планнарын балага переключаться ителә инде. Менә шундый моментлардагы бар. Курку да бар әле балаларның. Дәрестә хәзерләргә кирәк дип тә куркалар бит әле. Күбесе. Гөлшә ханым, сез балаларыгызны нидирәк мисалда үстерәсез? Минем кичкенә малай менә 5 яшь тулды, без инде хоккей өлкәсендә кайнашабыз. Олы кызлар минем уже зурлар. Шөгыльләнделәр инде. Димәк, игездә дә контрольдә таз барысында. Әлбәттә, безнең әтиебез бик спортивный. Гел подтягиваться итә, гел скакалкадан сикерә, гел велосипед, аның артыннан без. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Җәмилә, нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш менә монда симерү белән көрәшүдә сезнеңчә? Мин инде шуны гына әйтәсем килә, мин бит бала алып кайта алмадым. Мин беренче бала алып кайттым да 7-8 ел мин бала алып кайта алмадым. Һәм минем ситуациям туклануга да
айрыуча игътибар итәргә мәҗбүр итте. Һәм физик күнегүләргә дә айрыуча игътибар итәргә мәҗбүр итте. Мин врачларга бармадым, эко ясатмадым. Үземнең сәламәтлегемне сәламәтләндереп, шундый нәтиҗәләргә килергә тырыштым. Һәм әлбәттә безгә ризыкны да карарга кирәк, хәрәкәтен дә карарга кирәк. Инде балаларны мәктәпкә илтәбез икән, ярый мәктәпкә илтик, ләкин алар аннан үзләре кайтсыннар, саф һава суласыннар, бераз хәрәкәтләнсеннәр. Мин шулай дип уйлыйм. Һәм ризык мәсьәләсенә дә килгәндә дә идәге культураны бераз алмаштырырга кирәк. Дөрес туклану, хәрәкәт итү, сәламәт яшәү рәвешен алып бару әлбәттә һәр ата-ананың изге бурычы. Ләкин бу очракта беренче чиратта үзебездән башласак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.